Иртәгә 8 февральда Россияда фән көне буларак билгеләп үтелә. Моннан 3 гасыр элек Петр I фәрманы нигезендә булдырылган Фәннәр академиясе белән бәйле бу датаны һөнәри бәйрәм итү турындагы указны Россия президенты 1999 елда имзалаган иде. Без бу уңайдан бүген студияга кунакка Татарстан Фәннәр академиясының Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Аяз улы Гыйләҗевне чакырдык. Актуаль әңгәмә сәхифәсен Ония Гыйбадуллина алып бара. Исәнмесез, Искәндәр Аязович? Хәерле көннәр. Энциклопедик эшчәнлек күптән инде галимнәрнең шулай мәгълүмат туплау, эзләнү, анализлаудан да артып китә. Шушы туплаган мәгълүматны киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итәргә кирәк. Менә сезнең сайтыгызны ачып карауга күрәбез. Күп санлы видео, аудио язмалар, текстлар, меңдә бер сылтама дип әйтер идем мин. Димәк, сез шулай файдалы һәм нәтиҗәле иттереп мәгълүматны тәкъдим итү юнәлешендә бик зур эш башкарасыз. Чыннан да шулай, без соңгы вакытта менә шул булган, тупланган мәгълүматны халыкка җиткерү өстендә бик актив эшләргә тырышабыз. Чөнки чыннан да китапны бастыру бер шул. Зур эш, әлбәттә, бик җаваплы эш, ләкин ул китапның тиражы артык зур булмый хәзерге заманда бигрәк тә. Ул китапны һәрбер китапханәгә, һәрбер укучыга хәтта җиткереп булмый. Җиткерәсе килә бит. Һәм без инде хәзерге замана таләпләреннән чыгып, замананың мөмкинлекләреннән чыгып, үзебезнең эшчәнлегебезне үзгәртергә тырышабыз һәм менә шушы фәнни агарту юнәлешендә активрак үзебезне күрсәтергә тырышабыз. Һәм бу безнең хәзерге көндә көн кадагында тора торган мәсьәләләрнең берсе, безнең өчен иң әһәмиятле юнәлешләрнең берсе. Менә шу фәнни агарту эшчәнлеген тагын да җанландырыбрак җибәрү. Кулланучылар күпме? Кулланучыларны ул төрле безнең проектлардан проектлар белән кызыксынучылар, әлбәттә, без аларны һәрберсен тип барлап бара алмыйбыз инде, ләкин әгәр дә без менә онлайн энциклопедия проектын алсак, менә электрон энциклопедия проектын алсак, башлап җибәргәндә ул менә 5 ел элек, мәсәлән, көненә ул сайтка бер 100-150 кеше керә иде, хәзерге көндә кайбер көннәрдә ул 5000-гә җитә. Димәк, көненә 5000 кулланучы безнең сайттан файдалана. Бу зур казаныш дип саныйм мин. Әйе, бу дөрес мәгълүматны кулланучылар арта дигән сүз. Әйе, чөнки безнең бит төп проектыбыз ул татар энциклопедиясе, 6 томлык татар энциклопедиясе. Без аны инде Татарстан Республикасы һәм Татарстанда яшәүче халыклар турында төп мәгълүмат туплаган басма дип саныйбыз. Һәм объектив мәгълүмат туплаган дип басма дип саныйбыз. Һәм әлбәттә безнең электрон энциклопедия, менә бу электрон проектыбыз менә шул мәгълүматларга таянып эшләнә. Әлбәттә, ул инде бераз башка мөмкинлекләр ача. Шулай да аның объективлыгына зыян килми. Һәм киресенчә без менә шушы объективлыкны алга алып барабыз һәм төп принцип итеп куябыз. Һәрбер милләтнең дә бит энциклопедиясе юк. Әйе, бу чыннан да зур бер казаныш. Энциклопедия ул фәннең нинди дәрәҗәдә үскәнлеген күрсәтә торган күрсәткеч, фән нинди дәрәҗәдә үскән. Нинди галимнәребез бар безнең һәрбер юнәлештә, һәрбер тармакта. Һәм икенче яктан ул энциклопедия республиканың, халыкларның үсешен күрсәтә торган, чалдыра торган бер фәнни мәгълүмат, фәнни тупланма. Һәм әлбәттә, менә бездә шундый энциклопедия булу, Татарстанда шундый энциклопедия булу, ул зур казаныш һәм горурланырлык казаныш. Менә шу 30 ел эчендә без 6 томлык татар энциклопедиясен рус телендә чыгардык, 6 томын чыгардык татар телендә, дөрес татарчасы инде 7 китаптан тора, чөнки 6-нчы томы зуррак булып чыкты, 2 өлештән тора, әйме. Һәм 43 меңдән артык мәкалә, фәнни мәкалә дөнья күргән, нинди зур байлык уйлап карасаң, әйме. Ничә 23 мең ни фото материал бирелгән, әйме. Бу зур казаныш, зур байлык, рухи байлык. Ләкин без бит хәзерге көндә шуның белән генә канәгатьләнеп, кул кушырып, эш башкарылды, институтыбызның максатына куелган максатка ирештек. Димәк, без хәзер эшебезне дәвам итмәшәк тә ярый дигән сүз белән утырып булмый бит инде. Шуңа күрә хәзерге заман таләпләренә туры килергә тырышып, без төрле юнәлешләрдә эшләп барырга тырышабыз. Тармак энциклопедияләре, диаспорага багышланган басмалар, шәһәребезгә һәм торак пунктларыбызга багышланган басмалар, халыкларга, Татарстанда яшәүче
чакалыкларга багышланган басмалар. Алар һәрберсе менә шушы традиция нигезендә эшләнә торган фәнни җыентыклар, китаплар, энциклопедиялар, сүзлекләр. Һәм без менә шушы юнәлештә әлбәттә җаваплылыгыбызны һәм объективлыгыбызны сакларга тырышабыз. Хәзерге көндә без яңа проектлар белән яшибез һәм шулай ук бергә эшләргә тырышабыз. Ул безнең өчен хәзерге көндә зур бер максат. Мәсәлән, тарих институты бар, тел әдәбият сәнгать институты бар, археология институты бар. Безнең коллегаларыбыз берлектә бер-беребезгә таянып яңа проектлар турында уйланабыз. Мәсәлән, Бөек җиңүнең юбилеена әзерлек башланды һәм без бу зур вакыйгага яңа басмалар планлаштырабыз. Мәсәлән, тарихчыларыбыз белән. Без менә айрым уяларыбызда гына утырмыйбыз. Һәрбер институт үзенең эшчәнлегендә коллегаларның эшчәнлеге турында да хәбәрдар, нәрсә эшләгәннәрен белә. Без тарихчылар нәрсә эшләгәннәрен беләбез, археологлар нәрсә эшләгәннәрен белә. Алар безнең белән ниндидер айрым проектлар күтәрергә тырышалар. Димәк, эш тагында нәтиҗәлерәк булыр дип ышанасы килә. Искәндәр Аязович, безнең сезнең белән очрашу Россия фәне көне уңайыннан оештырылды бит инде. Нинди уй фикерләрегез? Уй фикерләр оптимистик. Дөресен әйткәндә, фән һәрвакытта да һәрбер җәмгыять өчен бик әһәмиятле күрсәткеч. Фәнгә игътибар бирелсә, мин монда инде гуманитар фән турында әйтәм әле. Мин һәрвакытта гуманитар фән әһәмиятен рухи сәламәтлек белән бәйлим. Җәмгыятьнең рухи сәламәтлеге гуманитар фән үсеше белән бәйле. Әгәр дә без тарихны белмәсәк, әдәбиятны белмәсәк, археологияны белмәсәк, телгә игътибар итмәсәк, гореф-гадәтләргә игътибар итмәсәк, мәдәнияткә игътибар итмәсәк, халык ничек яшәргә тиеш? Һәм менә бездә шундый гуманитар фәннәр үсә икән, яңа мөмкинлекләр эзли икән, яңа мөмкинлекләр яки яңа юнәлеш ачып җибәрә икән. Димәк, без үзебезнең җәмгыятебез сәламәт булачак дип ышанабыз. Рәхмәт сезгә җавапларыгыз өчен һәм киләчәктә дә нәтиҗәле эшчәнлек сезгә. Рәхмәт сезгә дә уңышлар телим.